Президенті Владимир Путин 2023 елны оқытушы һәм ұстаз елы дип игълан итте. Бу карар оқытучыларның югары статусын һәм аларның башкарган эшенең мөһимлеге турында сөйли. Президент биргән күп йөкләмәләр оқытучы һөнәренең абруен күтәрергә, аларга социаль ярдәм күрсәтүгә, һөнәри үсешкә карашны үзгәртүгә юнәлтә. Шушы уңайдан республика җитәкчелеге белән оқытучыга ноутбук проекты кысаларында оқытучыларыбызга ярдәм йөзеннән ноутбуклар бүләк ителә. Без дә сезнең белән бүген әлеге залга шушы уңайдан җыелдык. Шарабызны тантаналы төстә ачып җибәрү һәм котлау сүзе өчен район башлыгы Рәис Нургали улы Минихановка бирелә. Рәхим итегез. Хәерле көннәр. Инде менә әйткәнчә, безнең дәүләтебез укытучыларга һәм инде безнең киләчәк буынга белем бирү ул иң зур эш дип саныйм. Дәүләтнең ул бер байлыгы. Киләчәге ансыз беренче була алмый. Шуның өчен инде быел игълан ителде инде безнең Россия буенча. Дөресен әйтергә кирәк, безнең республикабызда ул елда каралган һәм инде моның буенча бик зур эшләр эшләнә, сез үзегез күрәсез. Ахыргы елларда безнең республикабызда нинди игълан ителә, нәрсә буенча, ул Россия буенча, аннан соң ул эшләр эшләнә. Инде безнең киләчәк буын белән матур итеп үз хезмәтегезне эшләргә сезгә. Рәхмәт сезгә бик зур. Хәзер сәхнәбез түренә ноутбуклар тапшыру өчен Саба урта мәктәбе укытучыларын чакырып калабыз. Габдрахманов Салават Саматович, математика укытучысы. Бафин Ленар Ринатович, физик тәрбия укытучысы. Хафизов Назир Фәнилевич, математика һәм информатика укытучысы. Халиков Рамиль Рафисович, инглиз теле укытучысы. Ахмадиева Гульфия Васыловна, биология укытучысы. Габдрахманов Илназ Вакифович, физик тәрбия һәм тормыш иминлеге нигезләре укытучысы. Зарипова Луиза Ильнуровна, физика укытучысы. Садыкова Диана Ринатовна, рус теле һәм әдәбияты укытучысы. Чепурная Алина Игоревна, рус теле һәм әдәбияты укытучысы. Юсупова Лейсан Фаязовна, математика укытучысы. Юсупова Ризаля Зуфаровна, тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы. Хәзер истәлеккә фото. Тимиргалиевна, татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Давлетшина Гүзәлия Рашитовна, музыка укытучысы. Зиннурова Инжи Ильнуровна, инглиз теле укытучысы. Ибрахимова Миләүшә Маратовна, технология укытучысы. Шахиев Нурдил Данилевич, тормыш иминлеге нигезләре укытучысы. Шакиров Илхам Расимович, физик тәрбия укытучысы. Шулай ук истәлеккә фото.
урыннарыгызга рәхим итегез. Сәхнәгә ноутбуклар алу өчен Саба гимназиясе укытучыларын чакырып калабыз. Рәхим итегез. Аралбаева Әлфия Латиповна, рус теле һәм әдәбияты укытучысы. Ахмедзянова Варвара Владимировна, башлангыч сыйныфлар укытучысы. Газизова Лейле Равильевна, технология укытучысы. Галимова Эльвира Ильхамовна, химия укытучысы. Гарифуллин Римат Мадарисович, физика укытучысы. Гафиятова Алина Алмазовна, башлангыч сыйныфлар укытучысы. Гомерова Лейле Гильфановна, сынлы сәнгать укытучысы. Демидова Лидия Сергеевна, башлангыч сыйныфлар укытучысы. Исрафилова Зиле Рашатовна, башлангыч сыйныфлар укытучысы. Каримов Айдар Хайдарович, физик тәрбия укытучысы. Каримов Искәндәр Ильдусович, физик тәрбия укытучысы. Шулай ук истәлеккә фото. Мубаракшина Лейля Мазбутовна, башлангыч сыйныфлар укытучысы. Рахимова Миләүшә Мансуровна, биология укытучысы. Сафина Гүлнара Ринатовна, башлангыч сыйныфлар укытучысы. Сөнгатулина Фарида Ханифовна, география укытучысы. Фазылова Гүлнара Җәүдәтовна, тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы. Файзрахманова Тансылу Рамилевна, башлангыч сыйныфлар укытучысы. Фархиева Гүлназ Ильшатовна, рус теле һәм әдәбияты укытучысы. Фатыхова Шулпан Ильгинаровна, физик тәрбия укытучысы. Хафизов Фидан Минахатович, информатика укытучысы. Шамилова Инзилә Ильнаровна, башлангыч сыйныфлар укытучысы. Шулай ук истәлеккә фото. Birinchidan bolalar bilan birga matbuot etib ishlarga, әти-әниләр белән ishlarga endi boyliq, o bizim bolalarimiz endi ilni, avulni saqlab qoldiramiz ekan, bolalar bor ekan, oilada bor, avulda bor. Endi davlat yonidan buldirilgan bolalar bog'chalari desatlarda ular to'lib tursa, o xizmat o'rinlarida endi birinchisi ul bilim ham tarbiya beradigan o'rinlar. Shuning uchun bizim bütün xəyallarımız turmuşqa oshsin.
Алар sizin kulda. İşlerinde zordan zor uңышлар, гаилә иминлеге, сәламәтлек теләп калабыз. This is a song and a clapping game. It's so much fun to play. You can do it with a group, you can do it by yourself, you can do it most every day. Just listen now. Have you got it? Oh, very good. Я Дворак-Шнеля Мазгутна, заместитель директора по учебной работе в гимназии. Но на сегодняшний день понятно, что без ноутбука учитель просто не может себя даже реализовать. Поэтому обязательное условие должен быть ноутбук качественный, хороший. До сих пор у нас ноутбуки уже были, но они уже устарели. Поэтому вот на данный момент очень хорошо, что новые ноутбуки. Надеемся, что будем дальше еще плодотворно и много работать. Спасибо большое за такой подарок.